Kızlar hayırlı günler. Köpten efirga çıkan yok şunu bugün çıkaralım. Nerse bileyim, hamur mu ne? Сейчас подожди. Какова рунит, потом берем sana. Sonra, değil mi? Только вот это новый возьму. Ладно? Ладно. Ничего халяригис. Дай мне этот, потом новый возьмешь. Можно новый возьмешь? На доску возьми. Masa керек mi sana? Да, новый возьмешь. Все, больше бермейм. Бар. А палочка? Палочка мені өзіме керек дейді. Другая палочка маленькая для меня. Маленькой нету, только вот такая большая. Участвуй. На. Такая большая. Как hamur bile boğuşa başladan yüklü cidden. Ağadan da sebep olsa gerek. Nişi halleriniz? Köpten efirga çıkan yok. Barazga da hayırlı günler. Tizgilemedim. İş pişmak yasaydım. Şu arada metimi de şığım el efirga. Bak güzel kurnadır o iş pişmak. Aynı yasağım. Kurna mı yok mu? مش بشماق يا سيم مش بشماق. Devi Elisi bilen. Devi Elisi bilen. Snicker ve Big Shot. Min de Big Shot. Взаимно. Bugün biraz motor tutup kaytık Kamila bilen. Ertengi yoqta. Hava maktabdan qayta trenirovka keldi. Shunga ko'ra oyaz ketgancha tezgina shpishmoq yasab qo'shib jigarigaydi. Ko'rinmaydir endi. Libo menga telefon tutib turarga kerak, libo men qamar yosara kerak ekanini bilsa. Telefon tutib tursang, qamar yeyib bo'lmay. Rahmat. Yaratığınız için, hürmetiniz için. Ne için ifade çıktım? Потому что köpleriniz sırayla iş pişmakını neşik börersiniz, neşik kosичканы neşik yasaysan deyişler var. Şu an göre стараюсь показать. Como рецепты? Перкукей. Yarta paçkadan kıvırak akmay. Где-то 2 osh qoshiqi qaymoq ya mayonez. Разрыхлитель salam. Salam. Ilishkada qaynar salam. Где-то bir şey qolamiz. Shakar. Yaqincha bir şey qolamiz. Şey kalan da ezrelim. Tuz. Un buldu. Şimdi qamir. Benim Ustabeka degan akkaunt var. O benim kulinarный blog. Onda men yozam o'zim pishiradigan retseptlarni. Onda как раз retsept var. Qiz yıkamayali qiz tugunda. Hayvanisi bilan. Так. Rahmet. Biz baribizdan o'ng'an endi jamoat. Naqshlar butuningizga o'xshab pishirasiz.
Балалар да үстерәсез. Үйне дә карыйсыз, эшкә дә йөрисез. Шулай бит инде. Бөтенебез дә бер. Рәхмәт. Рәхмәтегез өчен. Мин дә сезне бик хөрмәт итәм, яратам. Булмасам, туры эфирга чыгып, сезнең белән аралашуга карамасыйм. Ошый миңа аралашу. Инстаграм ул миңа шундый площадка. Фикер алышу өчен, аралашу өчен. Мәскәүгә дә кайнар сәлам. Так, камырны ясап бетердем. Хәзер эшлек, бәрәңге, ит, суган, борыш, тоз. Хәзер ничек илтергә икән, чтобы сезгә күренсен өчен. Ничек итсәм күренер икән, былай итсәм күренер микән, былай итсәм күренер микән. Күренер микән. Ябышмый ялай, аңлап эшләгәч. Күренсен дип телим, конечно, сезгә. Ябышмый әле ул, менә әйткәч тә ябышмый әле ул. Минем камыр, бу әше камыр түгел, бу төше камыр, теге кетердәп торган камыр. Пишмак. Пишмак. Ничек итеп микәнсә күренсен өчен. Белмим инде, ничек итәргә дә белгән юк. Күренгән кадәр инде җәмәгать. Күренгән кадәр башкача булмый. Менә күренәме? Айтас именно. Сәлам, сәлам. Түбән Камага да, Илешкә дә сәлам. Барыгызга да, кайда гына яшәсәгез дә сезгә кайнар сәлам. Менә шулай. Күренә бит инде, менә шулай үрелә. Хәзер мишне кабызып куйыйк әле. Миш кабыздырга онытылган бит. Так. Күренә бит, күренә. Авылдамы? Юк, Казанда, Кәрсердә. Бүген әле Макс эшли. Аязның тренировкасы бар. Әйтәм бит, иртән поликлиникада идек, бүген тренировкага бар булмады әле. Аннары безнең бит бизнеста бүген закрытие месяца. Эш күп. Димәк, беребез менә шулай. Бармак белән моны булай итеп төшерәбез дә, берне кысабыз. Баш бармак белән аударабыз да кысабыз. Азнакайга да кайнар сәлам. Менә шулай. Уртада кашыкта ашык калдырмыйм. Мин бик ашык калдырмаска тырышам. Эше шулай шулпаланып пешсен өчен.
Şestayga da selamlar. Bebi Üse. Yılıyız indi. Jılamayığına Bebi Üse mi indi? Tavuşla. Garulastı. Üsebіз Allah'a şükür. Mına şulay bir baralayında. Oyaz şoltratayın. Selam Nurlatqa, Dimitrovgradqa da qo'ynar selam. Mine 15 yaşta indi mendan 2 boshqa uzun. Oyazni aytam. Maktabdan chiqadi meni şoltrata, sen uydaman deb. Ana menim uyda bo'lishim kerak anga. Baltashqa da selam. Sen uydaman? Chiqadi. Shu bir so'z. Kun sayin. Uyda desang garar, dey. Uyda yo'q desang, когда будешь? Ne iş olmaydı bile. Lan da koyta da olay bit. Koyta da ol. Beni kurmide ol şunda. Новгородка, selam. Нет, это не дом, это у нас квартира. Это мы в Казани. Дом у нас пока в процессе же. Еще не достроен. Это Лаберса. Кенержилткаш. Начнем уже там внутреннюю работу. Штукатурные дела. Так вот. Ну, так вот ишпишмак. Selam. Oyazga 15 yaş. Şulay. Aytam, шығады мектептен. Ты дома? Когда будешь? Үйде болмасаң. Көрінәйме нешік бүргені? Амадышқа да қойнар сәлем. Көрсетем. Міне шушылай бұла енді бұл. Көрінәйме? Міне. Тешіліп кеткен бәнді беренгісі шығып тұра. Міне шушылай үрілей енді бұл. Ey, bu kitapda turadigan qamir. Ha? Ay, yo'qolib ketgan edi. Yarar, yo'qolmasin, bitta yangi uyandı. Daniel Tiyaklar. Aha, oyuz qaytib ketdi. Nişledim değil? Если я заболею, физрук ayıptırıyor. Lıжıға çıkkan физрук. Neden? Yine de çıkarız. Amin, rahmet. Kaç pişmak pişer bitindi. Qoplayım deb, qo'lga yosayım indim, yosağımda qoplanaveradi. Ayaz bugün, Ayaz.
Бүгін хоккейный форманы алып қачуарға ема? Мы же на дом пойдем. Пирамид. А бүгін барасың что десең? Да. Смотри, понарошку Сегодня завтра. пирамид. Смотри, пирамид. Перемеш жасаған міне. Ай, молодец. Понарошку. Понарошку. Я пока не закончу. Ояз тыңды перемеш жасап беру екен. Ояз? Ой, Данил, от күндер Данилны сұраған, Данил қояды. Сен дополнительный тренировканы шедасың? Да. Yok, Қазандағысы 8-де. Хай Петрештен алып қайтам да, ина туры илтем Қазандағы тренировкаға. Петрештен нешеде біте? Бәбі йоқламай, бәбі әне әбісі білен. Бәбілер білілер, от берет. Петреш 57. 7-де біте да Петреште? А 8-де мұнда башланады? 8-15 минут вышло. Қойтып жетеміз мұсын біз? Ой, ты что, взял? Ждем царба. Начальникларын салып тұрмасың? Что такое? Чтоб успеть? Ой, А? Ну, ярар. Только жуыш болады ол начальнигің, да? Ярар. Ояз кім ол? Груди только смотрим. Я уже показала, вот так получается. Ну, нет у меня такого устройства, которое вам показала полностью, как я делаю. Как могу, так показываю уж. Ояз да кажа сөйлеші, жеп шешмесін. Ояз кім ол деген? Ояз менің малай. Менің бет әлі, менен екі башқа ұзын малайым бар. Халлар әйбәт. Менен шейтіп көрсеттіргесін сізге. Тескәріге эшләргә туры килә сезгә күренсен өчен. Көрінәме? Қамыр рецепті қызлар ұстабеке деген менің аккаунт бар. Шында кіріп қарағыз, еме мен анда нешік біргенімді көрсетем. Анда менің видео бар, нешік еттік бірем. Ентік мәгіз нешік таяр ерді. Yok енді мен алай ярамын. Мен чтобы bütün нәрсе мотор болсын, тәртіп білән болсын. Нешік тиеш шулай болсын. Нешік таяр ел деген әйбірні жінім сөймей. Бұл сұрауымна сұрайынды. Нінде сұрауы қамея қызық бетенді. Ояз Максимны қыты болмай. Бізді бет Максимны қыз Амиранікі yok. Біздің балалар бүтінсі де общий. Балаға? Біттейінді. Әне кухня кіре қорқып тұра. Оязын жатыра керек деп. Әне е қонаққа келді камера тоғаш мен. Камера тоғаш мен әнеге шефствоға. Шесті чөде кеті. Тағын бір бәбі қалды құрсақты. Қалыр да, мұнда сен қалмайшы. Так.
Менде сіздің кебек, хайр, экранға ұн бұйалған. Қайбір подписчиклар кебек. Сіздің кебек менде тілер едім. Почти 42 yaşta 3 baladansın. Nişke billi. Koski kursaklı. Bulurga. Farmasidaniyaga bir narsa da şom var. Farmasi bolğanга şom edir әле. Это же конкурирующие фирмы НЛга. Что взять? Сина много-много шомисың бит. Yok, ясамысың, ты что? Ну, я хочу пиццу. Мына мында ясыйбыз біз аны. Ну, там. Замира, оясың ақылы. Әлі көрмейсің бит, сен кірсің. Сен же көрдесің сен. Бет басы тұрасың енді шында. Бана соң қасында автобусға. Так. Мына ясап бітірдім. Бұл да. Бірсі шақ-шақ қана сыйды, бірсі шақ-шақ қана сыймай қалды. Әзір, үш пішмақлар кіріп кетті пешке. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмді болып пірсіңіз, бізге ризық қалсын. Так, қойсын макарон, қалдың там? Ну, вокзалда. Так. Так. Безда косметика да бар. Зачем вы так говорите? У нас косметика сейчас шикарная. Так. Хайырлы күннәр. Так. Пішмақны жасаптықтым. Қазір мен сізге язамын амында өзімнің аккаунтның, кулинарный аккаунтның адресін әйбет ұстабеке деп атала ол. Сіз шында кіріп қарағыз, онда бүтін рет мен пішіре тұрған үйде ғадатта пішіре тұрған рецептлар. Міне. Вот прикрепила. Нашу не бойынша кірәсіз де. Так, ладно. Тықтым, ясап. Так. А? Камиляның ма? Мұнда кімдір йота? Так, қазір қызлар жемағат. Мұнда бір қыз йота. Мұнда бір қыз йота. Так. Мына ұстабеке деп әне прикрепила ема ұстабеке. Шында кіріп қорағыз, ярай ма? Анда бар рецепт. Так. Нашу рецепт белән кіріп қарағыз. Анда безнең, анда минем өйдә пешерә торган тәмле рецептлар. Всё. Так. Нишлибез бүген? Нема кызым? Она не про коллаген обязательно. Оливия, привет. Вот, коллаген. И она рассылный. Нарсали. Коллаген. Не бар, безнең бар. Сыворотка. Бар безнең сыворотка против выпадения. Вот. Вот, шуннан соң коллаген и там бар мультивитаминный комплекс, это поливитамины. Тоже очень хорошо помогает.
Hazır bir sekund. Ev. Так. Так, исән сауына өстерегез. Аллаһы бирсә. Попочканы, бу попочканы. Так, успеваем инде шунда кирингенә. Если честно, не успеваем инде. Әу. Әйдә әле бишеккә салыйк әле сине. Камиләм гөлкәем. Камиләм гөлкәем син минем? Мен шулай дип җырлап йөрим, Камиләм гөлкәем дип. Так. Амин шулай булсын, сәламәт булып булсын, Аллаһы бирсә. Ой, кызым. Айт. Дәт. Сәламәт булып булсын, Сәлам. Тиктоклар әллә нәрсәләр язалар монда. Шул тиктокны мин аңламыйм. Бер тотып усваивать итәргә кирәк инде аны. Аны бик каты кызык диләр инде яшьләр шул тиктокта бит, әйме кызым? Әйме кызым? Да? Вот вам. Зефирку в ленту. Зефирка вам в ленту. Әйме кызым? Ой, исән бул. Безгә Аллаһы бирсә, безгә ничә ай була? 4 мартта безгә 2 ай булаймы кызым? Да? Шундый сеңелкәш миңа бишек бүләк итте. Бишек төбеннән шундый качалка. Аның рәхәтлеге, аның җайлылыгы, идәнгә куям да, балан салам да, аяк белән шалт әйләндерәм. Шул. Буха кулга сыр инде. Сәламәт. Сәламәт бул кызым. Сәламәт бул. Әйме? Кыстимәсен Сәнеке саулыкка. Шыклыста киләйендән, әйме кызым? Спать ложимся мы. Камилюшку я в 9, где-то в 10 часу укладываю. Данилны күшкә суша 11-дә яткырам. Без үзебез ятканчы шул 12-ләр буладыр инде. Камилюшка мне 2 раза просыпается, где-то в 2 часа просыпается и в 4 часа просыпается. И инде многоэтажный домнарда идәндә суык булмый бит инде. Для кого-то идән потолок бит ул. Вот. Салкын түгел. Кая пустышкаң? Данил! Рахмәт инде. Әйме? Менә бит ул, тюти. Бер көн аша калкам да. Поликлиника киендерәм. Юк кына бит. Аша капкамын. Аша бүтән дөньяны әйләндереп чыктым. Сугынгәнем авызымнан килеп төште. Әй, кызым, Кайда булса башка җиргә куйсаң онтыла. Шуңа миңа тиз генә. Менә пустышкасын таптым инде. Йоклыйбызмы? Аллаһу, кәҗәләрне тауга ку, кәҗә пешән ашасын. Камилә йоклый башласын. Шул җирне ярата. Час ложится, да? Ай. Юк, сәт 9-ларда җондырабыз да, где-то шул 9-10-ларда йоклап китә. Миңа Аязның укытучысы шалтыра. Бераз үзелеп тордым. Укытучы шалтыратадыр. Ирназарова монда. Лилиана, ты здесь?
Или не здесь? Лилиана. Ярак жамағат. Мен қазір экранырек сөйлеймін, чөнки менің Камила жұқлап кетіп бара. Привет, привет. Привет, привет. Сағат. Мына шуның аккаунтларын жоғалттым. Тағын кереги беседкаға да заказ бересейдім. Yok инде хатırlamайм аккаунтларын. Бик матур сағат олай. Біздің спальняға нұқтыр келі. Әлі нәрсеген айсымлейді енді алар. Ізләп қорға керек әлі. Хатя мен ізләп та қораным енді. Менә шулай. Әлі бүгін Алланы рахматтық перфораторлар эшләми кеше көне буена. 2-3 перфоратор белән күршеләр. Не получается зайти, а почему это не получается? Не знаю. Әйе, ортасында дұға. Так, білмейм, мен де дұға екен, қысаң шығарып шоқы білмейм. Это мой косяк. Әйе, мышны шықлап кетті бәбейм. Шықлап кетті. Мен бұлайда прямой эфирға шығарымды бередірейм әлі. Менде бек зор партия биатюн бар. Вот, у биатюнның нәнді екенін, нәрсе екенін сұраушылар көп. Шоңа көре кіші бек аңлап бітірмей, что за продукт. Вот, шоңа көре кіре алмай, почему кіре алмайсыз? Стабике. Аккаунт рабочий. Әлі мен бүгінгіне кіріп шықтым, анда все нормально. Данил бәбей білән бек ойнамай, ойны деп айта алмайм. Оланы, конечно, ярата, жылый башласа нишләргә белмей, нишләтергә белмей. Аста бике дұрыс инде аккаунт білмейм. Коляскада урамда йоклый, иде безнең менә шундый бишек, бишек түгел инде шундый качели. Миңа сигән кеш бүлә китте менә шундый качели. Яның менә шундый конструкциясе астында. И менә шулай. Менә шундый. Менә шундый. Менә шулай итеп селкенә ул. Менә шулай итеп мине тирбәтеп жыклатам. Мында басып болмай, сіз аны язып алыгыз да. Айрым басып кіре керек, мында бит басылмай. Стабике исемен язып алыгыз да, айрым кірегіз. Әлфия. Біздің де қызыбыз 2 январда туды. Шой тур келгені розовый. Пледа да розовый, штанлары да, кофточкасы да так совпало. Чепчигі да шундай розовый. Қолда бұлайда орқаларым біте енді, қолларым қалмай. Менә бу не? Менә шундайны алыгыз. Менә түгел ул. Менә бала рәхәтләнеп җыклый менә шулай. Менә шулай. Экренге салмак кына селкенә ул. Аны конструкциясе ничек микән? Аны белмим шул. Какая-то такая конструкция там. Бик җайлы, миңа сеңлем белә китте. Бик рәхәт. Ул детский мирларда дочки сыночки, шуны җирләрдә менә мама Жанна дигән кибеттән без алабыз. Обычно коляскадар шуның шәйберләрне. Анда да булырга тиеш ул. Шулай. Вот, әйтә башлаган идем, шул биатин турында эфир ясармын дигән идем. Бәлкем бүген булмас, бәлкем иртәгә ясармын. Кызыксынсагыз кирегез. Бик тә уникаль продукт. Мен өзем bir kurs үттем, bir kurs әле күрше шунда шакылдылар. Мен үзем bir kurs үттем. Менә бәбидән соң тагын bir kurs үтәрмен дип торам, Аллаһ бирсә. Бик уникальный продукт. Вот, шул шуңа күрә бәлкем кызыксынучылар бардыр, чөнки барбер арагызда ковид белән авыручылар да бардыр. Авырудан сакланырга теләүчеләр дә бардыр арагызда. Шуңа күрә
Вот. Шул. Монда күйеулер көбейді әлі. Әлфия, сенің аккаунтың өзларын, біз сенің білен бір палатада яттықмыз, сен ме бұл Әлфия, или екінші ме? Çünkü мен Әлфия сенің бір хатын біле палатада яттым, балық бистесінен. Но аның, по-моему, авартар кысында 2-3 түрлі шешек тұрады. Так. Халяль. Біздің сертификат халяль есть. Когда у компании есть сертификат халяль, просто андай теге халяль болмаған продуктлар шығарға уже ярамай. Санның сертификатын алалар. Уфада. Понятно. Тоже Әлфия исемле. Тоже то ли первого родила она. Нет, она не первая, по-моему, она то ли 28-го, то ли 29-го родила, по-моему. Біз кірдік, алар бір күннен шығып кеттілер как раз. Уфадан. Продукцию при беременности можно ли пить? Потому что многие спрашивают, даже вот тот самый элементарный биотин. Почему нельзя? Можно, конечно. Биотин, он пищевой продукт. Вот он пищевой продукт. Ну, при беременности вы же, например, макароны же кушаете, например. Ну, не знаю, пряники кушаете. Это такой же пищевой продукт. То есть вы сами решаете. Продукт на ошарга, машамаскама, вы пряник на ошарга, машамаскама. Это же вы сами решаете. То же самое. Но в отличие от пряников, макарон, конечно, это уникальный продукт. Скатерть Казань деп жиғызали, скатерть Казань деп аталауы, скатерть Казаньны меңаны мақсус. Аны тігіп берділер, алар бит по заказу, ой, тіреліп тірмелі балай қоп кетті. Ай, орқа, мына менің ең бір больной ұрын, ол орқа. Біз бір айдан ешкі аларға бұла продукцияны, бір ай. Бір айлар Лилияна Ирназарова, мұндамы сен, Лилияна? Бір айлар. Язығыз Лилияна Ирназароваға, бір айға жібері ол продукт. Аныңында бір айда, по-моему, менеджерлар да бар, по-моему, аныңында клиентлар да бар. Вот, мен ашыл биотинны сөйлей башлаған. Биотинның составында ол уникальный продукт, оның түрлі компонент бар, организм үшін бікті файдалы. Бірсі колострум малозивы, уғыз. Бошмен офисқа барасыз ма? Бошмен нәрсе ол? Офисқа біз бүгін ме? Бүгін барма мені Макс ішке кетті. Макс кіре офисқа, бүгін өзім кіремін дейді, ол кетті офисқа. Вот, бүгін діренді ол. И вот, мына анық составында уникальный 3 түрлі продукт бар. Олам, коридорда пакетта не бар? Биотин бар. Можешь мне ұқсайды картаға жіберген, мен таксимен шықпам. Қазір эфирден шығанда жіберіңін. Мне уже нужно вызывать. Ну, давай наличка білен. Сен өткен сайын 500 копитті парасығаны да. Можешь по-быстренькому отправить? Отправлю. По карте удобно. Мне вызывать нужно. В Ульяновске есть у нас тоже. У нас есть Фарида Ульяновский. Насабу. Это я сделала из машинки, вот так сильно поставил, и получилось внизу от машинки, которая Абика подарила маленькую машинку. Дай-ка. Вот. Молодец. Мына шушындай ол биотин. Тихо, Камиляну ятасың. Я целую. Ну, я сделаю отдельный эфир, как раз таки я полностью ощупь, көрсеттерім бүтін составын, как он выглядит. И вот, қайтқаш бешікте, қой қызымыз өскен бешікпек және ойна баштады жүрді. Әйе? Тренировкаға жиыла. Сіз шығып кетмей тұрғыз әлі, шоңа Сбербанк онлайннан ақша көшірейм әлі. Жібердім. Вот. Короче, шул. Бешік-бешігінде, конечно. Бешікте яратала біздің мына бұл бешікте дәй жүқлый. Бұл бешікте дәй жүқлый. Намысында да жүқлый. Манысында да жүқлый. Кругом. Әне етәйінді. Қазір бала өстіріге бек жайлығы. Ой, аз ярата, Камиляна. Бек ярата. Тегісі бексіріп беріп бар май? Шулай. Келді ме? Рахмет. Машина
Рядом yok. М? Машина рядом. Все, перфораторны кыбыздылар. Нашел 10 минут. Мин авыл кызы, иә. Авылдан, мен Трашыдан. Башкортостан. Ниң Тыгыштагына килмедиң, Аяз? Аяз, Потому что он сейчас на батарее был. кеше жуган, что ли? Да. Иденге сузылып ятыра, арка уртканда дейсиң. Аңа билең бит мен де менә баладан соң өмірге һәр вакыт шулай арка урта. Нык итеп. Шеш кыйлудан, кызлар. Шеш кыйлудан, во-первых, надо анализ бирге. Посмотрите ферритин. На ферритин дайте анализ. Билерге керек наличие ничеге тименде железаның уровенен билерге керек. Эгер де сизнең организмда железа аз икән, дефицит железа икән, әйбит шеш кыйла. Вот, шуңа күрә бит террас алып кына кешемне шампунь белән генә нинди шампунь белән җуймый икән шеш кыйла. Это просто очень просто бесполезное и очень неправильное действие. Шампунь белән генә шеш кыйлуны туктатып булмый. Шеш кыйлуны туктатыр өчен иң беренче чиратта анализ бирергә кирәк. Кан составында железаның уровенен белергә кирәк. Әгәр железа аз икән, димәк железаны арттырырга кирәк. Железаны арттырырга алышканда железа эчегез. Железа эчсәң шеш кыйлудан котылырга була. Аннан соң тагын нәрсә әйтим дигәнем. Моннан тыш тагын коллаген уровенен, коллаген организмда аз икән, яшь барган сайын, с возрастом или яшь барган сайын ир-атларның да бигрәк тә хатын-кызларның шеш кыйла, коллаген эчәргә кирәк. Чөнки коллаген ул эластичность кожи, коллаген шулай ук состав дигән ничек әйтим инде, костный системага бик ярдәм итә. Шулай ук чәч торышына да коллаген ярдәм итә. Шуның өчен коллаген, безнең коллаген тотем хороший. Мин тотемы эчтем, но тотемы белән генә булмады. Мин кадаттым было время, мин кадаттым нәрсә аталалы ул. Хәзер әйтәм. Ферум юк. Оныттым инде. Нәрсә дип атала инде ул. Калакны бетерә торган бездә бар специальный средства. Анысы кибеттә бар против перхотинол бетерә. Әйбәт ансы. Әллә нәрсә дип атала инде ул. Ну, короче, это в ампулах. Оны внутривенно кладылар. Ул менә бик әйбәт күтәрә железаны. Нет. Хәр. Аяз. Индикатор Кузнецова нәрсә бу? Тосын бір шак ярталашып икенче. Ну, ала ярамый инде, ферумляк түгел. Аяз. Менә акча кирәк булганда шушында бейеп йөрде дә. Акча салган им гарсына юкка чыкты. Ферумляк түгел. Аяз. Үйрәнгән безнең өйдә бит сабантуй. Данил акырына. Ие, бит акча кирәк чыкты, шуны бейеп йөрде. Акча салган им китте дә барды, әйтәм. Нидә коридорда шкафтаймы? Вот монда узун савыт бар, анда içinde ампуллар. Килдерә шуны. Коробочкада. Видишь коробочки? Шуны алып килеп бирәләр. Тынышка йөрсәң, тынышта йоклый инде. Феринжек дип аталган монда, феринжек. Менә шушындай ампул. Нитергә, кадатырга. Но надо это посоветовать с врачом, это не просто так. Анализ берет. Менә феринжек внутривенно, но это только с врачом советуется, но врач назначает ратиш. Просто турас алып, алдыңда барып кадаттың түгел, анафилактический шок берергә может. Шуңа күрә, с осторожностью. Аяз. Вот, Данил тыякта минем эшпишмәк ясаган бер камырымны алды да, шул камырны тәвеш китерә инде.
Бір пирожок ясадым деп көтеріп шыққаны, бір шыққаны машина ясадым деп тағын нәрседер ясы жол қамырдан. Нұраны пішерге қоша миңа. Аппликатор інәлі коврик. Әнінің бар ол, алтоқолда, мында жоқ. Кстати, он оларға керек он. Я согласна. Біздің Макс бек қотынтіге биле ұртып. Но он позвоночник, блин, что-то у него там грыжа, по-моему, грыжа позвоночника у него. Ол грыжа позвоночника аппликатор Кузнецованы бітірмейдіру? Я так думаю. Айма? Нәрсе что-то? Мына қазір тағын нәрселер ясап шықайды, что? Это я хочу сделать так. Хочу постараться сделать одного животного. Давай делай. Например, кошку или собаку, или свинку, или корову, или лошадь. Давай делай. Лошади. Лошади Да. сейчас. Лошади. Лошади. Да, и вот чешкуйлодан. Вот железо натыштыра керек, коллаген ішерге керек. Біздің НЛда бар коллаген. То есть балымна менің рекламасы көріңдер, кстати, они меня тоже предлагать еткенлер. Мой телефончик. Это телефон, да. Предлагать еткенлер банкада коллаген. Но біздің коллаген это, то есть это не готовый коллаген, это помогает выработаться своим собственным коллагеном. Кішінің өз коллагеном вырабатывать етерге ярдам ете. Ол компот кебек кенә болғатып ішесің. Гемоглобин минем бик әйбәт. Менә мин 2 беременностьтә гемоглобин түбән булып интегәдер. Менә бу юлы шаккаттым. Минем гемоглобин бу беременность вакытында һәр вакыт норма. Үзет наскарын тоже әйтәдер. Синең бу юлы не анализларын әйбәт дип. Но опять-таки шансагыз шамасагыз юк, но это коктейль ишем. То же самое коллаген ишем. Мультивитаминный комплекс ишем. Мультивитаминный комплекс поливитамины, ол бик әйбәт. Омега-3 ишем. Onlar бит инде 5 лет үтмей, җәмәгать. Но верьте, не верьте, я сейчас вот как раз не в целях там вас убедить. Наша шулай бетереп. Шул баланы үбеп, уятып бетереп чыгып китә ул. Шулаймы? Вот. Ол коврик деп аталып алышмасы аккаунты. Яник ортоковрики. Яник ортоковрики. Ладно, я посмотрю. Но это да, бу арзанлы түгел. По-моему, якынча ниче, эле 5000 тирәсе иде ул. Но это, действенный, ул сразу момент махом күтәрә. Ике ампула кадыйлар махом уже железо күтәрелә. Шуңа күрә. Но опять-таки әйтәм, аны үз билдегез белән барып алмагыз. Врач белән посоветоваться надо, потому что организмда булырга может анафилактический шок берсе, анафилактический шок булырга мөмкин. Детокс турында, детоксны башлагансыз икән, лучше полностью комплекс. Лучше не делить. Комплекс-то комплекс. Это так разработано. Все продукты NL International, наши продукты, они разработаны учеными. У нас своя собственная лаборатория, называется R&D Ultranation лаборатория. То есть все исследования, все вот эти продукты, они там придумываются. Тот самый, например, биотин, да, вот этот биотин, например, да, оно составлено 47 компонентов, 47 компонент. Представляете, 47 компонентов. И 4 основных компонента. Это колострум. Колострум ол бетіндіне молозива, уғыз, татаршекені уғыз. Чүнки білесіз ішінде, ол болсын, кішінікі түгіл енді қарқалда. Это коровье молозива. То есть, бірінші 4-5 сағатте сауып алынған уғыз. Вот, компания BioRichi подставляет неге NL International монобоймейлерны продукт нарсенали биотюнна. BioRichi как раз таки собирает вот эти угозны, то есть BioRichi'га поставляется угоз. И күпмедер менә аның определенный вакыты бар. Тәүлек эчендә алар шушы BioRichi'га заводка китереп җиткерәләр шу угозны. Һәм шушы угыз, нашу бузаулагач, беренче 4-5 сәгатендәге самый смак, самый жизненный, важный состав угызда. Шулай бит инде. Ул бит инде
табигать бит инде ул угызны кешенеке булсынмы ул сыерныкы булсынмы атныкы булсынмы кемнеке булса да табигать тарафыннан ул угыз составы шулай итеп теге табигать яраткан менә ул кишечник әйбәт эшләп китсен өчен менә яңа туган сабыйның иммунитеты нитеп китсен өчен теге формироваться итсен өчен ныклап шуннан соң вирусларга каршы эшчәнлеге көчле булсын өчен то есть менә бөтен компонентларда угызда бар шуңа күрә дә бит теге бәби тапкачтын да сразу имезергә бирергә кушалар чөнки беренче менә шушы молозиво бала өчен бик әйбәт дип әйтәләр бит инде кеше өчен именно шушының составында самый беренче самый важный компонентлардан берсе ул молозиво бар шушында вот аны ачыйм әле мен аны как раз таки берне ачып эчәрмен дип йөри торыйм үзем дә хәзер ачам вот икенче важный компонент колостромнан молозиво колострум ул латинча колострум дип атала кстати угыз белән элек борынгы Римда да угыз белән дәвалаганнар чөнки ул аталган элек ни дип белое золото дип аталган мин алты гына нәрсә ачып карыйм менә шушылай ул это биотин дип атала içinde менә шушындый стикер менә шушындый пакетиклар шул пакет içinde так менә монда составы монда язылмадыр карасаң составын күрәсең син так не является БАДом это не БАД это пищевой продукт кем ул миңа килгәннәрдә ой нәрсәдер килделәр анда хәзер бер секунд ага о исәнмесез да ага кем килдегез да все рәхмәт сезгә зур итеп ладно рәхмәт я мақұл все рәхмәт ясин это постельное белье привезли это постельное белье постельное белье заказ бергәнем беседкадагы диванга постельное белье китерделәр күрсәтимме так сейчас покажу монсын Орловкага неге беседкага дип заказ бердим монсына монсы неге монсы мунчага железоны күрсәтәм ференджект вот ференджект дип атала вот хәзер нинди сөйләп бетерәм бедроны сөйләп бетерәм да тоха эчпишмагым кие вот менә шушындый стиклар ой куясың инде мин вот менә шушындый стиклар аның 47 компонент эчендә берсе колострум булды молозиво икенчесе сыворотка 2 төрле әйткәндә эремчек суы бuna була бит әле сыворотка хәтерләйсезме безнең дивани гел чәчен җуадырыя постельное белье Турция турецкое если интересно я вам выложу в сторис ярыймы каян аласың да әйтермен мне нравится олар постельное бельелар әйбәт качественный шундый поплин хороший вот теге катык суу дип әйтәбезме соң инде шуның белән диван чәч җуадыр инде без яшьтә гел шуны җуадырык дип вот сыворотка и менә шушы сыворотка була сыворотка сырный сыворотка була творожный сырный сыворотка обычно ясыйлар бит әле шундый изолят ниләрдә теге тәмләт кешеләргә ниләргә ясыйлар әйме сывороточный изолят витаминнарда кулланалар аны сырныкын сывороточный изолятта куллана менә творогныкын бик кулланылмый ул производство бик кулланыла торган әйбер түгел гадәттә аны ул теге биологический продукт классы Б аны утилизировать итәләр игътибар иткәнсез озаграк торса ул уже әши башлый тәмсез ис чыга башлый бит инде анда бик аны уже теге биологический состав
микробиологический состав тиз үзгәрә, ул уже нитә башлый, бузыла башлый. И аны ничек файдаланалар? Менә шушы сыворотканы 30 тапкырга нитәләр? Куерталар. То есть нейін алалар, нәрсәсен әле? Влагасын алып, куерталар. Менә что молозиво, что сыворотка, аларны саклап була ике төрле рәвештә. То есть аны була туңдырып, то либо аны була киптереп. Но туңдырган очракта да, киптергән очракта да аның файдалы компонентлары бик күп тапкырга бетә, үлә. Файдалы составы. Шуңа күрә менә шушы компания Биоричи аны нитә? Куерта. Һәм аларның технологиясе бар инде куерта. Һәм куергач ул нитми. Составында аның файдалы компонентлары югалмый. Сыворотканда шулай 30 тапкырга куерталар менә сыворотка моның составында бар. Ул тоже бик файдалы. Саумысыз һәм эше су инде, катык су, иремчек суы була инде бу. Өченче бик файдалы продукт это ультрастап. Һәм дүртенче файдалы продукт это на травах как раз таки, как начала сангалён. КПД ничек итеп аңлатырга икән сезгә. То есть менә бу организм өчен менә файдалы үләннәр, алар сыгып алынган дип әйтимме соң инде, ничек дөрес була микән соң инде ул. Теге каймагы инде. Үләннәрнең самый теге организм өчен файдалы каймагы. Менә бу биотин көн сайын ашырга ярыймы дип язгансыз, әйме? Менә макаронны ничек ашыйсыз? Көн сайын ашыйсызмы? Көннәр ашыйсызмы? Шулай бит, это же пищевой продукт. Но есть продукты, файдалы продуктлар бар. Бар так себе. Бар зыянлы продуктлар. Менә бу как раз бу файдалы продукт. Бу файдалы продукт. Мин имзәм, һәм мин аны эчәм, потому что теге организм өчен файдалы. Ни өчен менә бу биотинны чыгарырга компания алына. Вообще безнең компаниянең бит инде есть сертификат качества ISO 22000. Бик сыйфатлы продуктлар чыгару турында сертификаты бар безнең инде. Бу мировой сертификат. Һәм диде рынок, бу бит инде бизнес, әйме бер караганда. Рынок переполнен, шул витаминнар бөтен сүзе чыгара. Даже коктейльләрне һәрберсе чыгара башладылар. А вот биотина, менә шушындай уникальный продукт только бездә бар, НЛда бар. И бу продуктның тамырлары вообще барып тоташы СССР заманындагы ученыйларның разработкасы бу. Заманында моны уйлап чыгаралар военный базаларда, оборона министрлыктары. Бу совершенно секретный продукт була вакытта. Кем өчен? Генераллар өчен. Ни өчен алар өчен уйлап табыла? Бу теге на самом деле дорогой продукт. Быстро восстанавливать. То есть картаймасыннар өчен, һәр вакыт строю булсыннар өчен, организм картаймасын өчен, организмны нидә тотар өчен, тонуста тотар өчен, сәламәт тотар өчен, алар өчен махсус уйлап чыгарылган бик кыйммәтле продукт бу. Бу моның тамырлары барып тоташа 50-нче елларга. Шуннан соң инде менә шушы технология белән тора бу продуктны чыгара башлый, ясый башлый Биоричи компаниясе. Менә холодильникка сакларга кирәк, чөнки опять-таки составында авырга узар өчен 100% гарантия бирәм, но для восстановления организма сезгә кирәк биодрон и чай Донна Белла. Донна Белла ведрами, прямо вот ведрами Донна Белла. Потому что аның эстроген, организмда эстрогенны күтәрә торган үләннәр бар. Нинең Донна Белланың эстроген кирәк бит инде авырга узар өчен. Эстроген организм хатын-кызларның күп очракларда эстроген җитми. Ну, опять әйтеп булмый, инде факторлар күп булырга мөмкин. Ну, менә Донна Белла безнең ярдәм итә дигән очраклар бар. Мин шуңа күрә әйтәм. Вот, биотин турында шул. Шуңа күрә аннар соң космонавтларга бирә торган булганнар аларны. Бәтәш кызым булды да менә. Җитте дигән шерм итеп алдым дисеңме? Короче, бик уникальный продукт. Менә бу безнең адаптоген дип атала. Есть продукты, есть суперфуды, әйме. Например, шул кыярдыр, гречкадыр, менә шундый файдалы ризыклар это суперфуды. Но есть адаптогены. Адаптогены это те продукты, которые это инновационный продукт.
Это инновационный продукт, разработанный как раз-таки учеными. Без шундай заманада яшибез эми, атмосфера да бит желает оставлять лучшего. Дарулар бик күп ичәбез, әйбит. Настолько бу аптекаларның күп булуы кешеләрнең кулын развязала, люди начинают заниматься самолечением. Очень много людей занимаются самолечением. Баш авыртты, дару ичте. Но ул баш нәрсәдән авырта? Белмиләр сәбәбен. Хотя надо же сәбәбен лечить итәргә. Знаешь, баш авыртты, все. Эш авыртты, ул нәрсәдән авырта? Может, он там кишечный дыры. А может, это вообще эш авыртырга может какой-то отравление да ауыртырга может. Кишечный какой-то непроходимость да. Даже ауыртырга может не то и брошаганнан. Ауыртырга может ул даже сукрушактан да ауыртырга может. Сәбәпләре күп бит. Но эш авыртамы? Эш авырта. Тоталарда нишеләр дару ичәбез. Шулай бит инде. Вот это самолечение тоже ул файдалы әйбер түгел. Ул организмны барбыр. Это же организм. Теге машинага бензин салырга кирәк булганда, без карыйбыз, әйбәт заправка булсын, әйбәт компания булсын, 95-ле булсын дибез. Үзебезгә килгәндә тотабыз да начинаем бөтен организмга тотырга. Это же как бы живой организм. Шуңа күрә алар бөтенесе дә замана таләбе. Менә бу продуктлар ул замана таләбе. Ләкин безнең менталитет шундый, без ничектер ышанып бетмибез. Андай әйберләргә. Хаман кешенең үз аңы, әйбит, нитә алмый, килешеп бетә алмый, замана үзгәрә. То есть, если сотовый телефон чыга, это нормально. Ну, замана бит инде, сотовый телефон, это замана таләбе. Но если чыга какой-нибудь такой инновационный продукт, который тоже придумали ученые, например, телефон тоже придумали, да? Вот это тоже придумали. Но если этого касается, это кажется нам отрава. Ну нет, продукт, который благоприятно действует на организм, он тоже может быть инновационным, он тоже может быть таким же мобильным, он может таким же быстродейственным может быть. Бүгенге заманда нәрсә генә юк, шулай бит инде. Шуңа күрә дару эчкәнче, шундай пищевой продуктлар, батлар белән организмны ныгыту ягын карарга кирәк. Камилюшка. Вот, биотин турында. Менә биотин безнең кибетләрдә сатылмый. Биотинны без менеджерлар аша через склад заказываем, әйбит. Менә буны без бер зур партия дип зурда түгел инде. Менә мин бер партияны алганым, аны алып бетерделәр. Хәзер тагын 12 пакет кайта, 6 курс дигән сүз. Менә миндә 6 курс бар. Кирәк дисәгез инде, 6 курс. И менә кемнәрнең ашказаны авырулары, ашказаны бизе авырулары, язвенный колит, кишечный авырулар, дисбактериоз. Менә дисбактериоз, кстати, бик, менә балаларда дисбактериоз белән интегәләр бит. Дискинезия. Аннарсан микрофлора. Кемнәр бик күп антибиотиклар эчкән, менә кемнәр, кстати, менә кемнәр бик күп антибиотиклар эчкән, менә это биотин. Чөнки антибиотик ул бер яктан файдалы булса, ул бит файдалы микроблардан ату, ул бит зыянлы микроблардан ату, ул бит файдалы микроблардан да үтерә. Вот. Шуңа күрә микрофлораны баланс булсын өчен, чтобы әйбәт пробиотиклар күбрәк булсын өчен, обязательно опять-таки вот это нужно. Ихтибар иткәнез бармы? Менә ни эчкәндә, мәсәлән, әгәр дә антибиотик биргәч, врачлар обязательно прописывают Linux или что-то прописывают, шулай бит. Вот. И нәкъ шундый юк. Linux алар синтетический формула, а мыналар натуральный продукт. Колострум, сывороточный изолят, бөтенесе ул теге биологического происхождения, искусственное происхождение. Изжога, это все полностью желудочно-кишечный тракт. Это биотин. Еще карагыз, моның файдасын күрәсез. Кирәк икән доставка языбыз, кирәк икән районнарга, шәһәрләргә җибәрәбез почта белән. Минем башым гына күренә бит инде. Вот, доставка за наш счет. То есть мы доставляем за свой счет сезгә куда надо. Языгыз миңа, ярыймы, нигә директка. Балаларга ярыймы дигәннән, беләсезме, безнең илдә детский продукт ул жестко регламентирован дәүләт тарафыннан, шундый сертификат белән чыгарыла бит. Шуңа күрә менә бу продуктта для детей дип язылган язу юк.
Это пищевой продукт. Но анда язу, мәсәлән, опять-таки макаронда да yok, сгущенкада да yok, колбасада да yok для детей дигән, әйбит. Әйбит. Но, однако, родитель сам принимает решение, дать или не дать. Шуңа күрә зыяны юк. Балаларга какой-то ярамый дигән запрет юк. То есть дать ребенку макароны или не дать, это же вы сами решаете. То же самое. Дать, не дать, это вы сами решаете. Но берәс, әгәр дә теге ашказаны белән авырулар, кишечник белән авырулар бар икән, бирегез, аның зыяны булмаячак. Зыяны булмаячак. Менә бу пол курсы. Курс 2 пакет менә шушындый. Бер пакет тора 2600. Как пить? Ну, давайте я сейчас вам покажу. Әней, бер стакан сугына бир әле. Пожалуйста. Қоя болды. Ладно. Міне қазір мен сіздің алдыңызда. Мына ол, айна. Сейчас я вам покажу составын. И бір қошықта, пожалуйста. Бір қошықта. Қошық? Ая? Ая, не дверей. Қазір мен сізге көрсетем. Как пить? Сейчас покажу. Я сама пью. Потому что такой уникальный продукт, его как бы... Кәтим! Бик матур итеп йоклап киткән, бик тиз яндың әле син. Су алып чыкмагыңмы? Запивать. Кая коюм икән? Подожди, кызым. Ох! Это кто такой? Там бір минут. Тамағы кепті сөйлеселі. Бұл продукт менің үйде, өзімде. Проспект Победы 222Б. Егер қызық екен келіп ала аласыз. Керек екен, мы вам доставим. Так, хотя сейчас вам покажу. Мына бұл айна. Мынанда аның азина надрезі бар, көресіз мені? Наша надрездан ашыла ол, мына шолай. Несе қызым? Мына шолай ашыла. Қазір мен сізге көрсетем, как он выглядит. Ол шоколадный, бельгийский шоколад. Мына составында мына шундай коричневый түсте ол. Мына шундай коричневый түсте шоколад кебек. Білесіз ме, аның тәмін инде? Аның тәмі шоколадный қатық кебек. Шоколадный қатық. Мына шушындай. Оны ничек ішәбез? Айтқалабыз да. Әу. Болды, қызым, қазір сөндірәбіз, погуляем. Пішейткен. Штаны жүрсін. Yok, енді қызымы көрсәтмейм. Даже сұрамағызда. Кішкенушка бит әлі ол. На, короче, копия мен. На мия қарағызда ол нақ шушындай. Только безенмеген гіне. Һәм піләш. Вот. Мына шушылай. Мына шушындай пакетикларда ол. Аның ішінде мына шулай пакетиклар көрәсіз ме? Әгәр дә сезгә кирәк икән, менә языгыз, опять-таки менә кабатлап әйтәм, ашказан авыруларымы, менә ашказан белән бәйле авырулар, опять-таки. Кстати, менә псориаз кемнәрнең бит, это же микрофлора белән бәйле бит инде ул. Һәр төрле болячкалардан гашыгы, тоже микрофлораның сәламәт булмау билгесе. Әгәр дә сез менә ковид белән авырып бик күп, кстати, моның составында бар витамин Е. Врачлар бит инде советовать ителәр менә шу ковид вакытында эчәргә. Анарсын ней. Да, кемнәр бик күп антибиотиклар иште, сезгә обязательно курс надо пропить. Потому что микрофлора, ул менә кешенең була 3 мозга. Это головной мозг, спинной мозг и микробиома. И как раз таки за здоровье микробиома отвечает вот менә шушы баланска китерү өчен бик әйбәт уникальный продукт. Күрсәтмә аннан соң еллар. Юк, күрсәтмим.
айтам ведь полностью биодрон керек инде полностью восстановление, потому что гуменовые кислоты это на уровне, клеточном уровне восстановления идет. И вот этот биотин. Тот и другой продукт есть в наличии. Язык меня директка. Биотин керек или биодрон, мы вам доставим, конечно. Мына біздің халық қызық бит олай ма? Врач жазып бере екен, 10 минут болса да аптекаға шаптырып барып шул даруны ала ішейінде бит менә сәлемет боласы келе. Ну понятно, там кредит доверия большой, потому что это врач прописал, айма. Но понимаете, мына бу продуктлар, они тоже протестированы, они тоже придуманы учеными, но опять-таки, аптека-то неизвестно еще очень много синтетических лекарств, очень много контрабанды по поводу лекарств, да? А без них это сертифицированный продукт, сертифицированные наши продукты полностью заводтан тут туру кибетке келе. То есть через 5-10 лицо тугел, какой-то подвалларда сатылмый, брендированный, уже bizning фирменный кибетларда сатыла. То есть наш продукт, он намного... Ну все, кызлар, не надо отключаться, потому что... Камиля Максовна, әйтә, хватит әйтә. Әйме кызым. Камиля Максовна әйтә, хватит әйтә. Әйме кызым. Ыштаны жуыш, һәм җитте әйтә. Да, обязательно. Кемгә операция булган коллаген кирәк, чтобы шов тиз түзелсен өчен, җүләр тиз восстанавливаться өчен коллаген кирәк анда обязательно. Детокс эчкәндә ярый. Вот, шул. Кызлар, сорауларыгызны языгыз менә директка. Мин сезгә ярдәм итеп, сорауларга җавап бирәмен, ярыймы? Давайте. Пока-пока, я отключаюсь, потому что монда начальник уянды. Да, согласна. Аптекаларда подделкаларда бик күп. Давайте, пока-пока. Все, қобынды бу. Қобынды. Пока.